Кеше 11-нче сыйныф укучылары рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын тапшырды. Бу югары уку йортларына керү өчен мәҗбүри фәннәрнең берсе. Быел имтиханны берничә көн дәвамында тапшыралар. Татарстанда барлыгы 15 меңнән артык кеше гариза биргән. Имтиханга кадәр берничә сәгать бар, ә урамда инде чират тезелгән. Укучылар телефонга карап, лекцияләрне кабатлый, ә аудиториягә кесә телефоннары белән керү тыелган. Бары тик үз белемнәренә генә таянырга мөмкин. İmtihanı tapşırу elbette ol dulkınlandıra, elbette ol burşu indi. Burşulmasına gerek. Bilgende birine bola problemi yok. En mühimi şpargalka degen әйберләрне кешеләрдә күп актарына башласаң, яң кешегә монда керсәң, яңа карансаң, сөйләшсәң, сине куып та чыгарырга мөмкиннәр. Аннан соң бөтенләй юкка чыгасың. Рус теленнән имтихан укучылар өчен тормышта беренче җитди сынау. 9-нчы сыйныфта пандемия сәбәпле имтиханнарны тапшырмаганнар иде. Аудиторияләрдә камералар тора, имтиханнарны җәмәгать күзәтүчеләре күзәтә. Быел Татарстанда алар 3 меңгә якын. В реальном времени все наблюдаем, можем открыть, увеличить, посмотреть любой кабинет. Вот тут написан номер. Республикада рус теленнән имтиханны 12 меңгә якын укучы тапшырды. Бүген дә имтиханнар башка фәннән дәвам итә. Укучыларга республика мәгариф һәм фән министры уңышлар теләп мөрәҗәгать итте. Имтиханнарны тапшыру үзенчәлекләре белән таныштырды. Сегодня просто сконцентрироваться и сдать экзамен по русскому языку. 24 балла порог, целый год вас готовили. Biz әзербез, менә бүген 94 пункт, шуның 83-е безнең мәктәпләрдә, 11-е өйдә. Аннан соң ГВ дип әйтәбез инде, аны авыру, яисә инвалид, яисә анда башка мөмкинлекләре булмаган балалар бирәләр. Андый балалар бүген 342. Имтиханнарда контроль көчле. Укучыларга үй шартларында белемнәрен тикшерү мөмкинлеге дә бирелгән. Беренче имтиханда минималь балл җыя алмаучыларга кабат бер айдан соң имтиханнарны тапшыру мөмкинлеге бирелә. Фәнис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.